Акбарс домнан Казандагы фатирларга ипотека 3,9%тан башлап, һәр кем өчен һәм бөтен чоргада. Фәрит Мөхәммәтшин эш сәфәрен Янурыс авыл янындагы басуда бөртекләр күргәзмәсеннән башлады. Бу 40 елда уңышның һәр бер теге кадерле. Сарман районында игенне 2 атналық җыеп бетергәннәр. 48 мең гектардан артык безнең бөртекле культуралар иде. Моннан 75 мең 500 тонна икмәк җыеп алынды. Бу инде 16% дигән 16% гектардан дигән сүз. Узган ел безнең 191 мең тонна иде. Сарман районының шикәр чигендере басуында урып җыю эшләре бара. Хәзерге вакытта бердә 6 комбайн эшли. Кичә генә эшкә керешкәннәр һәм инде күргәнебезчә бүген аны җыеп та бетергә тиешләр. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре фикеренчә гектарыннан уртача 180 центнер уңыш чыга. Чагыштыру өчен узган ел бу күрсәткеч якынча 380 центнер булган. Чигендердән тыш хәзер кукурuz һәм көнбагыш басуларында да эш бара. Күрешергә әзрәк сарманнарның хәл-әхвәлләрен белергә. Монысы Сарман районының Юлтимер авылы. Яңа ФАП ачылу күптән көтелгән вакыйга. Бу райондагы 21-нче ФАП 1 сентябрьдә тагын берсе ачылачак. Үзәккә барып йөрүсе булмый, бөтен врачның назначениелары дигәндә монда алыначаклар, монда дарулар алып килеп бирәчәкләр, вакцинация, төрле вакцинация, грипптан да, COVID-19дан да. Оғалия ханым бу авылда 40 ел фельдшер булып эшләгән. Хәзерге мөмкинлекләр безнең хыял иде ди ул. Утын белән йылтыладыр ул 25 квадрат метрлыгына агач бүлмә иде. Авыруларны машина белән кешедән эзләп, грузовой машина белән, кыш көннән трактор белән Сарман үзәк больницасына итеп биттек. Халыкны төрле мәсьәләләр борчый. Бүген барсын да уртага салып сөйләштеләр. Фәрит Мөхәммәтшин алда торган максатларын да билгеләде. Соснакай районында менә бүген булдык. Сарман районында булдык. Күп кенә яңа объектлар күрдек. Яңа объектларны ачып җибәрдек. Шатландык һәм рәхмәт халыкка матур иттереп олы бәялиләр безнең менә тырышлыкны бергәләп муниципаль район җитәкчеләре белән безнең ишегаллары матурайды, юллар салына, траклар салына һәм халыкның бердәмлеге күренеп тора. Район барлык дәүләт программаларында катнаша, яңа объектлар төзелә, юллар салына. Бүген авыл хезмәтчәннәре алдында торган төп максат матур һава торышында көнбагыш, кукурuz һәм чигендерне түкми-чәчмәй җыеп бетерү. Сарман районыннан Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.